Ehning şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Ehning şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Selam dostlar. Selam. Bugün bizde zor bayram. Naq şulay, naq benim tuğan günüm kibek, lakin tağın da көңілдерек. Ne için deysizmi? Чөнки Шулпанның туган көне булса, аны ВКонтактедагы 174 достыгына котларый. Бүгенге бәйрәмдә барлык Татарстанлылардан котлаулар килә. Руслан, білесіңме? Сені дүниедағы 7 миллиард кіші құтласа да, сенің туған күні бүгінгі күн кібек көңілі болмаған болар еді. Шенки 18 еш, ол ғымырды бір гіне тұла. Ләкин сенің үшін енді ол бик искі замандарда қалған даты. Шулпан, шулай булгач, өлкән кеше буларак миңа сүз әйтергә бирәсеңме? Юк, сиңа бит әле 26 түгел 25 кенә. Дуслар, бүген Татарстандағы иң зур масса күләм мәгълүмат чарасы Яңа гасыр телерадио компаниясының туган көне. Һәм аңа бүген 18 яшь. Руслан, балалар бигрәк кизесә инде. Шулпан, син бит үзең дә әле Яңа гасыр телерадио компаниясеннән бер генә яшькә өлкән түгелмесең? Әйе, менә мин үземнең 18 яшын искә төшерәм дә елыйсылар килә. Ул бит шундый зур юлга аяк басу дигән сүз. Шулпан, әлеге 18 ел эчендә син әле бала булып саналасың. Яңа гасыр телерадио компаниясе үсеп, тамашачыларның мәхәббәтен яулап, барлык дөньяда булган вакыйгалар белән таныштырып, милләтебезнең саклап тарихын. Туктарсан. Әйдә без моның барысын да үз күзләребез белән күрик. Әйдә. Оның үзенең гимны, эмблемасы бар, аны бөтен дөнья белә. Юк, бу ниндидер ил турында түгел, ләкин кемдер өчен ул аерым тормыш. ТНВ телеканалына бүген 18 яшь. 18 генә булса да, ул музыкадан алып спортка, ашлыдан алып сәясәткә кадәр барысын да белә. Һәм һәр яшьтәге тамашачының мәхәббәтен яуларга сәләтле. Кызыклы да җитди дә була белгән ТНВ меңләгән клиплар, йөзләгән тапшырулар, дистәләгән сериаллар туган урын. Монда хәтта беренче татар ситкомы да барлыкка килә. Алга таба нинди үрләр көткәнен беркем дә белми. Ләкин ТНВ 18 яшеңне генә түгел, 118 яшеңне дә каршы алырга язсын. Нәрсә турында уйлыйсың? Менә Шулпан, без синең белән әйме көн саен диярлек сторислар төшерәбез, әйме? Шулай инде дөнья шуны таләп иткәч. Сторислар бит ул бер көнлек кенә. Менә минем вакыйгага, тарихка кирип каласым килә, үз артымнан из калдырасым килә. Менә үзең әйттең бит, ТНВ көн саен үз артыннан из калдыруда ши тарихка кирип кала. Кичә генә ул бала иде, бүген инде ТНВ каналын белмәгән кеше юк дип әйтергә була. Менә мин дә шулай из калдырасым килә үз артымнан. Кем соң син, Руслан? Кем? Ягъни Син үзеңне кем дип уйлыйсың? Хәзерге минутта. Мин үземне әлеге вакытта үз урын таба алмаган яшь егет дип уйлыйм. Эшке Аристотельне бераз сүндереп торсаң. Руслан, син бит хәзерге минутта иң мавыктыргыч, иң кызыклы тапшыруның яшьләр тукташының алып баручысы. Менә күз алдыңа гына китер әле. Әле, мәсәлән, Күченәшнең, Томчы шоуның яшьләр тукталышының беренче чыгарылышы чыкканда, син әле укый да яза да белмидең. Менә безгә кадәр күпме алып баручы булган. Һәм бездән соң да әле күп кенә алып баручы булыр. Ярар, Руслан, әйдә без сиңа күңелсез әйбер турында сөйләшмибез. Иң мөһиме без хәзер тарихның зур бер өлеше. Һәм без синең белән һичшиксез яшьләр тукталышында үз изебезне калдырачакбыз. Менә безгә кадәр кемнәр нинди эзләр калдырган, без алдагы видеоязмада белербез. Билгеле булганча, һәр каналның эшчәнлеге төрле тапшырулардан тора. Мәсәлән, Шаян ТВ каналы 2нче елын гына эшләсә дә, биредә күрсәтелгән кайбер тапшырулар 20 еллык тарихы белән мактана. Алар әлбәттә башта үз эшчәнлеген ТНВ каналында алып барган. Бүген мин сезне шундый тапшырулар белән таныштырырмын. Бер дә шикләмичә әйтә алам, беренче тапшыруны иң кичкенәләр дә безнең әти-әниләр дә, хәтта әби-бабалар да белә. Мин үзем дә йомшаккай, октәпи, дәвәни һәм дәвәти белән үстем. Ә сез? Күчтәнәч балалар тапшыруы эфирда 2003 елдан бирле бара. Бу вакыт эчендә берничә мең тапшыру чыккан. Балалардан тонлылап хатлар килгән.
Алып баручылары Дәвани Әлфинур Хисамова, Дәвати Зәйтүн Ияркаев һәм инде безнең йомшак дусларыбызны җанландыручы Әлфинур Фатыйхова. 2009 елда Күчтәнәч ТИФИ бәйгесендә бронза орфей алды. Йомшак коим. Девати думает про нас, наверное, вот поэтому. Скучает бизнес, скучает, малый, видишь как? Тоқта. Нәбиуллин ничекти? Тоқта. Можно? Ах, наяным бабайын сағына. Көресің сен аны? Қайтыр. Biz sizni alдағы тапшыруларда мондай инглиз тилләре белән борчымабыз дип ышанып калабыз. Станиславский не даете играть. Дисе. Бөтен җаныбызның җылылыгын куеп эшләргә тырышабыз. Бу бит инде балалар өчен дә, әниләр өчен дә, әбиләр өчен дә, бигрәк тә әниләр һәм бәбиләр тапшыру дип әйтер идем мин аны. Ник дигәндә, аны иң яратып караучыларның берсе шул әбиләр, балалар, оныклар барсы бергә утырып, рәхәтләнеп карый ала торган тапшыру. Шуңа күрә мин аның гомере озын булуын бик тә телим. Әле Аллаһ бирсә яшәр дигән шундый якты өмет белән барам. Чөнки балалар яшәгәндә, әниләр, әбиләр, дәваниләр булганда, буыннар чалбыры өзелмәсен дип башлаган тапшыруыбыз бу безнең. Һәм инде ул мәңге дәвам итәргә тиеш. Бу тапшыруны карап, һәр мәктәп укучысы мин дә бу бәйгедә көч сынаша алырмын микән дигән сорау бирә. Нинди тапшыру турында әйткәнемне аңладыгызмы? Тамчы шоу эфирга 2006 елда чыга. Тамчы шоу интеллектуаль күңел ачу тапшыруын башларга дип җыелганнардан хәерле көн, исәнмесез? Без башлыйбыз. Монда республикабыздан һәм Россиянең төрле төбәкләреннән җыелган акыллы яшьләр көч сынаша. Зөлхәбирә, сезнең команда яңа ел турында нинди җырлар белә санап китәле? Яңа ел килә, чыршы янында, яңа ел, суык бабай. Һәр тапшыруда мәртәбәле жюри әгъзалары бар. Уңышлар сезгә, балалар. Тамчы шоу тапкыр зирәк укучыларның белем көчен сынар өчен менә дигән мөмкинлек, менә дигән мәйдан. Шуңа күрә, шаяннар, әгәр дә сез дә безнең бәйгебездә акыл көчегезне сынарга телисез икән, катнашыгыз, бәйгебезгә рәхим итегез. Бу елгы сезоныбызда, яңа сезонда дип әйтик, бик күп яңалыклар булачак. Шуңа күрә, бик теләп сезне көтеп калабыз. Монда иҗат, спорт, яшьләр тормышындагы яңалыклар, аларны кызыксындырган темалар. Монда яшьләр тирәлеге. Сәлам, эфирда хәттәгечә яшьләр тукталышы. Яшьләр тукталышы. Сәлам дустым. Ниһаять эфирда син һәм мин көтеп алган яшьләр тукталышы тапшыру. Эфирда яшьләр тукталышы 8 мартны бергәләп бәйрәм итик. Эфирда мәңге яшь, күңелле. Һәм инде бөек Тукай телендә сәлам дип әйтүче. Яшьләр тукталышы. Сәлам. Сезнең белән Зөлфия һәм Ислам. Без башлыйбыз. Исәнләшү сүзләреннән генә дә бер тапшыру җыеп булыр иде. 2000 елдан бирле яшьләр турында яшьләр үзләре сөйли башлый. Бер төркем иҗади, креатив, тиктормас, кызыклы идеялар белән янып яшәгән яшьләр яшьтәшләре өчен беренче татар тапшыруы әзерли. Рамиля Сахабетдинова, Ленар Тайзетдинов, Ләйсән Садретдинова яшьләр тукталышына төпле нигез салып, яшьләр өчен кызыклы контент әзерли башлый. Яшьләргә шундый ышаныч белдергәнегез өчен бик зур рәхмәт. Яшьләр тукталышы бер кайчан да тукталмаячак һәм безнең каләмебез елдан-ел үткәннәр, Алла бирсә. 20 еллык тарихында яшьләр тукталышы берничә буын алып баручыларны һәм корреспондентларны алыштырды. Кемдер хәзер чит илдә яши, кемдер сәясәткә китә, ә кемдер әле дә безне зәңгәр экраннардан куандыра. Бу тапшыруларны инде легендар дип атасаң була. Аларны карап берничә буын алышынган.
Кичә шул тапшыруларны карап үскән балалар бүген аларны үзләренең сеңлеләренә, энеләренә һәм балаларына күрсәтәләр. Шуңа күрә сез дә иң кызыклы тапшыруларны карагыз. Безнең белән булыгыз. Архивларны карау шундый кызык инде ул. Ни кызыгына гына китер. Әллә ничә еллар узгач, ТМВга инде 100 яшь булганда безне дә сыймай шулай искә алачаклар. Шулпан, инде тарихтагы видеоларны карау бик кызык һәм үзенчәлекле. Ә менә кыска видеоларны яздырыр өчен дә бик күп көч, бик күп вакыт һәм зур команда кирәк. Мәсәлән, яңалыкларны төшергәндә. Нәрсә өчен? Яңалыкларны төшергәндә, Шулпан, сиңа әле ул мәгълүматны табырга кирәк. Тизне үзләштерергә, хәтта язып куярга вакыт юк. Әле аны тамашачыга да җиткереп бетерә белергә кирәк. Ой, Руслан. Нәрсә? Минем кичкенә вакытта бер хыялым бар иде. Репортер булырга. Ә хәзер юкмы инде? Мин информацияны үз эченнән чыгарып, аны үзләштергәнче, кешегә танытканчы, яңалык инде үз актуальлыгын югалтачак бит. Шулпан, әйдә мин сине үз эшенең осталары белән таныштырам, телисеңме? Бик телим. Алайса, киләсе видеозманы карыйк. Сәлам, егетләр һәм кызлар. Яраткан ТНВ каналына 18 яшь тулды. Ә ТНВны нәрсәдән башка күз алдына китереп булмый? Әлбәттә, Татарстан хәбәрләре. Ә бүген мин сезне аның алып баручысы Айгөл Бәдретдинова һәм корреспонденты Айзат Шаймәтанов белән якыннанрак таныштырам. Айгөл Бәдретдинова. Татарстан хәбәрләре тапшыруының алып баручысы һәм хәбәрчесе. Тумышы белән Казан шәһәреннән. Казан дәүләт университетының журналистика бүлеген тәмамлаган. Айзат Шаймәрданов. Тумышы белән Саба районыннан. Хәзерге вакытта Татарстан хәбәрләре тапшыруының хәбәрчесе, адымнар тапшыруының алып баручысы һәм хәбәрчесе булып эшли. Яңалыкларны кайда төшергәнне сез хәзер үзегез күрерсез. Айгөл Айзат инде монда сәлам. Сездә шундый күп камералар искиткеч. ТНВга килеп ләгү тарихыгызны сөйләгез әле, ничегрәк булды? Мин ТНВга практикага килдем, журналистика бүлегендә укыганда, ул вакытта Казан дәүләт университетында, һәм шуннан бирле калдым. Инде менә башта хәерле иртә ул вакытта тапшыруында практика уздым, һәм инде шунда беренче сюжетларымны төшерә башладым. Һәм ел сайын шулай шорланып мысыл инде белмим, шунда калырга булдым эшкә. Широко рәвештә мин телевидение чынлыкта, чөнки мин газета бүлегендә укыдым, журналистика факультетында һәм телевидениене сайламаган идем. Укып бетергәндә шундый мөмкинлек килеп туды. Безне группадан җибәрделәр. Монда ТНВ Планета каналы алып барып ишеп килә идем. Анда алып баручылар кирәк дип безне төркемне җибәрделәр һәм шулай итеп мин хәбәрләргә кирип киттем. Сюжетлар эшләгән вакытта кызык хәлләр булганнары бармы? Исегездә калган шундый мизгелләр. Була иде шундый хәлләр, районнан җыелып чыгып машинага утырып китәбез, диме операторны онытканбыз. Менә уйлап карагыз, машина кузгалып китте дә, шуннан соң гына уйлыйбыз, кемдер җитми шикелле оператор калган икән безнең авылда. Һәр вакыт кызыклы бер була, оператор да тимәсенә басмыйча төшермәскә мөмкин. Эфирда алып барганда минем яныма спорт корреспонденты утырырга тиеш иде, диме, һәм инде сюжет беткәнлегенә көткән идек, диме. Әмма анда вазгыять үзгәрде инде, диме. Ул сюжет урынына нарезка дигән әйбер барды. Димәк, ул кыска гына шундый бер җимләләр име һәм спорт алып баручысына утырып өлгергә кирәк иде. Ә ул әле студиягә да кергән име. Һәм ул өлгерсен өчен бу бит инде туры эфирда бара. Аны бит беренче әйтеп булмый. Анда кычкыралар: "Илдар, бар тизрәк, кер тизрәк, бетә хәзер 10 секунд калды", име. Мин Илдар өлгерсен дип микрофонын эләргә, мин бүген безнең башкалабызда дип, менә шулай итеп нарезка укырга булдым. Ул вакытта инде безнең көлгәннәр, менә күз яшьләре чыккан шикелле гына өлгерде. Сезне тамашачылар таныйлармы? Урамда, анда кайдыр баргач? Кичә генә шундый хәл булган иде. Бер әбием килде дә яныма. Шундый кызык итеп әйтте: "Ул Айгөл Бәдретдинова, мин сине карыйм, минем бабаем да сине карый. Син нормально чыгасың, нормально. Без, әйе, син әйбәт сөйлисең, үзең шундый восточныйракта стильдә, кыяфәтең дә үзең сөйләвең татарча чиста. Син безнең на хорошем счету у нас. Все нормально", дип китте менә шулай итеп. Бер ел ашанда йөрим, бер яшь егет килде. Сез Айзат Шаймардановмы ди? Әйе, бер нәрсә булган микән? Мин сезне карыйм ди. Менә сез ТНВны карыйсыз микән? Мин сезне тикшереп карарга булдым. Минем сезгә берничә шундый биремнәрем бар. Төрле тапшыруларның башланган вакытларында ниндидер җырлар җырлыйсыз аны
бәлки сездә калгандыр. Һәм менә шушы җырларны мин сезгә көйләрне дөресрәге бирәчәкмен, тыңлатачакмын һәм сез әйтергә тиеш буласыз, нинди тапшыру башлана икән хәзер. Тизрәк, да? Кем? Кем тизрәк? Угадай мелодию. Беренче тапшыру. Adımlar. Айзат, син ничек инде үзеңнең дә? Ниманы үзең балалар. Ул вакытта ул бик каты борчыладыр. Ул вакытта ишетмәйм ул тавышны. Бүтәнчә хаталамыйм мин. Айгөл әлегә алда бара. Хәбәрләр. Айзат әйдә, җыел әзрәк. Айгөл узып китәсең. Аны съемкага чыгасыбы? Татарлар? Нә бит. Татарлар. Татарлар дип әйткән. Дөрес җавап килеп ишетте. Чынлап та татарлар тапшыру. Хәзер бусы бик җайлы булырдыр дип уйлыйм, нишләптер мин сезгә. Шаянтыгы. Башваткач. Бу башваткач. Башваткач. Әйдә Шаянтова. Мин Шаянтованы күбрәк карыйм. Тарих безнең. Без тарих безнең. Юк. Шаянтовда бара. Әфәрин, бик дөрес булды. Янда ике команда була әлеме шул? Безнең Шаянтовда баручы тамчы шоу бу. Һәм инде сезгә эшкә иш менә бит дуслык җиңде. Нинди теләкләр җиткерер идегез ТНВ телеканалына? Мин ТНВ телеканалы хезмәткәрләренә телим эшләрендә җиңеллек, һәрвакыт яхшы кешеләр очрап торсын, интервью алганда да яхшы спикерлар дип атыйбыз инде без аны очрап торсын, әйме. Һәм инде иҗат ирке телим аларга телләре ачылсын дип әйтим инде, әйме. Һәм инде һәр даим үз өстендә эшләп, тагын да югарырак баскычлар яуларга телим. ТНВ бүгенге көндә республиканың гомумән татар дөньясының төп телеканалы, төп мәгълүмат чарасы. Шуңа күрә дә миңа беренче чиратта бик озын гомер телим. Монда бик күп профессионаллар эшләргә тиеш һәм икенчедән ул чын татар каналы булып дәвам итәргә тиеш. Руслан, син үзеңнең беренче тапкыр камера каршында чыгыш ясавын хәтерлисеңме? Шулпан, ул ялгышмасам, мәктәптә укыганда башлангыч сыйныфларда нәфис сүз бәйгесендә катнашкачтын, миннән килеп интервью алганнар. Шуй кушаган инде, куркыта. Халык каршында курыкмыйсың, камера каршында калтырата әзрәк. Синең качан булды беренчесе? Минем беренче съемкаларым кичтән эштә иде. Миңа кичтән шундый зур сценарий җибәрәләр иде. Мин шуны әни белән йылы ятлый идем. Ой. Камерадан курыкмыйм. Руслан, ул яшьтә мин әле камерадан куркырга кирәклеген белми дә идем. Һәр съемкадан соң әни мине кафега алып барып тәмләбеләр ашата иде. Мин күбрәк шул мизгел турында уйлый идем инде. Хәзерге вакытта мине беренче тапкыр камера каршысына утыртып куйсалар, минемчә мин куркудан качкан булыр идем. Камерадан куркып, үзеңә дөньяга танытмау минемчә ул бик дөрес булмасы. Шулпан, кара, камерадан куркмас өчен синең мөгаен берәр лайфхаклар да бардыр? Әлбәттә бар инде. Карыйгыз. Камера каршында чыгыш ясар алдыннан хәтта кайбер профессионаллар да бик дулкынлана. Инде уялчан кешеләр өчен камера ниндидер куркыныч бер җәза белән бер тигез. Әлбәттә инде стрессны һәм борчуны җиңеп чыгар өчен психологлар бик күп күнегүләр уйлап тапканнар. Ләкин минемчә әлеге очракта проблемага бераз гына бүтән яктан карарга кирәк. Стрессны бетергәнче, минемчә бүтән ситуацияләрдә дә үзеңне иркен тотырга өйрәнү күпкә отышлырактыр. Һәм шуңа күрә миннән сезгә берничә лайфхак. Беренчесе, махсус урамга чыгып, белмәгән 20 кешегә комплимент әйтегез. Беренчедән, матур сүзләрне һәр кеше дә ярата, шуңа күрә алар сезне кире какмаячаклар. Һәм инде икенчедән, күреп торсыз, һәр әйткән комплименттан соң киләсе комплиментны әйтү сезгә җиңелрәк тоелачак. Ләкин аңа да карамастан, сез үзегезнең рәхәтлек зонагыздан чыгачаксыз. Икенчесе, аның өчен сезгә хәтта урамга да чыгыра кирәкми. Сезгә бары тик телефон гына кирәк. Хәзер инде күпләр Инстаграмга әллә ничә кушымта аша үткән фильтрлы фотографиялар куя. Ләкин яшьләргә хәзер чын вакытта төшерелгән сторислар күбрәк ошый. Шуңа күрә сезнең бераз гына булса да үзегезне сындырасыгыз килә икән, алгы камерага үзегезне төшереп, вакыйгаларыгыз белән уртаклашырга курыкмагыз. Һәм дуслар, өченчесе, бу күнегү бераз гына сәеррәк тыйлырга да мөмкин, ләкин ул иң эффектив күнегү. Сезгә эшкә урнашырга кирәк. Бик дөрес.
Ул сезгә кирәк булмаса да, сезгә эшкә урнашырга ярдәм итә торган әңгәмәләргә йөрергә кирәк. Ләкин иң мөһиме шул. Эш сезнең профессия карарга тиеш түгел. Мәсәлән, сез үзегез журналистик белән шөгыльләнәсез икән, сезнең әңгәмә техника белән бәйле эш буенча булырга тиеш. Әлеге тәҗрибә сезгә үзегезне җиңеп чыгарырга һичшиксез ярдәм итәчәк. Бүгенгә минем шулар иде. Шулпан, синең фикерең буенча туган көн нәрсәдән башка үтә алмый? Минемчә, бүләкләрсез, дусларсыз, тәмле, берсез тортларсыз, тагын нәрсә шарлар бик кирәк. Син дә иң мөһиме, Шулпан. Дөрес әйткәндә, туган көндә иң мөһим әйберләрнең берсе ул котлаулар. Ә инде иң изге, иң якын теләкләрне безгә гадәттә туган тумачылар якыннар тели. Шуңа күрә без дә инде үз исемебездән Яңа гасыр телерадио компаниясын чын күңелдән туган көне белән котлыйбыз. Бу Яңа гасыр телерадио компаниясы. Ул зур, көчле, акыллы, зирәк, нәкъ әти сыман. Бу Шаян ТВ телеканалы. Ул әле бөтенләй яшь, җитез, һәрвакыт күңелле бала сыман. Тормышта да Шаян ТВ Яңа гасырның баласы булып санала. Ул аңа аякка басырга, беренче адымнар ясарга ярдәм итте. Чынлап та Шаян ТВ-ны карап, мин ойлыйм, безнең балалар әдәптә дә булалар, алар белем дә аларлар, алар татар дөньясында белерләр, аның әдәбиятын да, аның халык гореф гадәтләрен дә белергә тиеш, һәм тулаем әйткәндә, яхшы кеше булып үсәргә тиешләр. Яңа гасыр телерадио компаниясы туган көн белән бездән сезгә котлауларны кабул итегез. Хөрмәтле Яңа гасыр телерадио компаниясы, без сезне чын күңелдән туган көнегез белән котлыйбыз. Безгә ярдәм күрсәткәнегез өчен без сезгә чиксез рәхмәтлебез. Һәр вакытта сезгә терәк булып, сөендереп торырбыз. Тагын бер кат туган көнегез белән. Biz сиңа телибез шундый ук дәртле булып, шундый ук максатчан булып калырга, һәм инде зур эшләр башкарырга. Яңа гасыр без сине котлыйбыз һәм изге теләкләр сиңа без телибез. Профессиональ тәрбиячем, тормыш мәктәбем, яраткан каналым ТНВ. Туган көнең белән сине. Инде ничә буын журналистлар, артистлар синең белән бергә үсте. Ә син һаман да яшь, креатив һәм көннән-көн актуаль. Алга таба да беренчелекне югалтмаска насыйп булсын. Туган көнең белән ТНВ. Иртән торып аяк баскач, ТНВ-ны карыйбыз. Бүген синең туган көнең. Чын күңелдән котлыйбыз. Кояшлы тормыш телим ТНВ. Болытларны куып таратып, яшигәле алда, гомер барда, якын дуслар булып, яратып. ТНВ каналын туган көне белән котлыйм. Алда уңышлар һәм кызыклы тапшырулар телим. Кадерле ТНВ, мин сезне чын күңелдән туган көнегез белән котлыйм. Иң креатив идеяларыгызны тормышка ашыруыгызны, тамашачыларны озак еллар буе шатландыруыгызны телим. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Шолтая суны капласа болытлар кинәттән.
Нишләргә белмәсәң, маңкашса, җыр качса йөрәктән. Ушыл син безнең моңга, тирбәләле тирбәләңгә, яңа гасыр дулкынында. Яңа гасыр ул бит яңа таң, яңа җыр, яңа дәрт, яңадан, яңа көн, яңа көч, яңа дус, дөньяга туу яңадан. Килсәң дә син чит ят җиргә,